hazır bizning министрның поручениесі бойынша ресурсный центр болашақ по подготовке мигрантов к изучению русского языка, и я уже передал, русского языка и культуры и истории. Этот центр ответственен. Если говорить Дунджа Курамында, то на рейтинговое агентство ОС, вы знаете, 107 орынға қойды как раз лингвистика бойынша. Ол бит Дунджа Курамында, Россия Курамында гына түгел. Дунджада бик көп университетлар бар, көп оқу йортлары бар. Шонда 150 орында Дунджа Курамында. Шуңарга әйтергә бездә гуманитарный якка понимание юк, акча берилмәде. Менә радиокласс без дөрес әйтеп китте. Без акчаны бердек приоритетный направлениеларга, ник өчен ул направлениелар в общеевые университеты, медицина юк иде бит, инженерное образование юк иде, нефтегазовое дело тоже юк иде. Шуңарга гына алар теге нулевой уровеньнән үстереп килер өчен сразу аларны конкурентный сферага чыгарыр өчен менә акча бирде лабораториялар. Безнең объединение вакытында бик күп гуманитарийлар кушылды. Шуларга анда да бик начар түгел аларның результаттары. Шуларга гына ул теге без инде хәзер монда бу бинага атна сайын килә башладык. Һаман сөйләйбез, инде һаман әле күп кеше безгә әйтәләр, сез бит жабык организация, ачык түгел ди. Кайсы кешеләр сайтка да кирмичә сөйли. Сайтта да бөтенләй белән сөйләйсез. Может, кайсы бер чакта лишнийракта. Менә кичә узган безнең ученый совет, ул тоже онлайн режимда күрсәтелде. Кемнең интересе бар, шул паузада барып, аннан соң сайтта даже тегене архивлар да хранится иде. Кем нәрсәгә әйткәнне дә шуларга әйтергә без теге жабык организациягә ярамый. Без просто, может быть, кайсы бер чакта икенче яктан аңлаш җитмидер. Безнең бөтен эшләгән эшләрне аңлар өчен бит әз генә уровеньда кирәк образование. Потому что теге аз бакына белмичә поэма язарга булмый.